Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Менә Рамазан ayında ураза тоткан вакытта кайбер ураза тотучы кешеләр бер гамәлгә бик җиңел карыйлар. Ул да булса сәхәр ашау. Менә ишеткән бар, сорау да бирәләр инде. Мин ди сәхәрне ашамасам ярый микән ди. Кайберләр әйтә, мин сәхәрне гомумән ашап тормыйм ди, кич белән йоклар алдыннан ди. Таравихтан кайткач күп итеп ашыйм да ди, шулай йокларга ятам да ди. Иртә белән инде иртәнге намазга гына будильникны куям да торып, иртәнге намазды гына укыйм диләр инде. Менә шушы сәхәр ашауга кызганычка каршы бик салкын карыйлар. Әмма сәхәр ашау иртә белән инде шушы сәхәр тамам дигән иртәнге намаз кыру вакыты ул бик мөһим, бик кирәкле гамәлләрнең берсе. Ни өчен? Беренчедән ул сәхәр ашау Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәте. Ул өммәтен шуңа чакырды. Әгәр дә без шушы Пәйгамбер сөннәте дип аңа ияреп эшлибез икән, безгә өстәмә әҗр булачак. Ягъни уразабыз әҗерлерәк, саваплырак, камиллерәк булачак. Икенчедән инде сәхәрдә бәрәкәт бар. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадистә әйтте: "Тәсәххару" ди. Сәхәр ашагыз ди. "Фә инна сухура бәрәкә" ди. Дөреслекдә ди сәхәрдә бәрәкәт бар ди. Ягъни бәрәкәт нәрсә дигән сүз? Шушы әз генә ризык ашасаң да син сәхәрдә иртә белән инде шушы әз генә ризыкта сиңа көч-куәт бирәчәк, шушы уразаны җиңел генә тотып чыгарга. Чөнки бу ризыкка Аллаһ та шундый күп зур бәрәкәт салган. Менә сизәбез бит, кайбер вакытта шулай була, ният кылабыз сәхәргә торга. Анда боткаларма, анда ризыкларма пешереп әзерләп калдырабыз. Кызганычка каршы ару сәбәпле инде намазга гына уянабыз. Инде сәхәр вакыты чыккан, сәхәр ашарга ярамый. Сәхәрсез инде уразага кирип китәбез. Әйе, сәхәр ашау ул фарыз, теге мәҗбүри гамәл түгел, ул сөннәт булып тора. Син сәхәр ашамасаң да синең уразаң дөрес, проблема түгел. Әмма менә сизәбез, сәхәр ашаган көнне безнең ничектер нашат, теге энергия бар, көч-куәт бар, эшләргә дә, укырга да, зикр кылырга да, изгелекләр кылырга да. Әмма сәхәр ашамаган көнне инде сизелә пассивлык, шулай бит? Әзрәк ялкаулык килә, чөнки инде кичтән генә ашагач, иртә белән ашап, теге топливоны диек инде тутырмагач, безнең ашказаны диек организмга әзрәк кенә энергия, көч җитеп бетми, шулай бит? Шуңа да менә бу бәрәкәтне без сизәбез. Шуңа да тырышыйк, менә бу сәхәргә җиңел карамаска ашарга. Ният кылып ятмыйк сәхәргә тормыйм дип. Ният белән ятыйк сәхәргә торам, сәхәр ашыйм дип. Сәхәрне йоклап калсак та, сәхәр нияте булгач, шәт иншалла өмет итәбез, әҗере булыр ди. Тырышыйк менә сәхәргә торып ашарга инде. Бу безгә өстәмә көч-куәт бирәчәк, шушы уразаны җиңел генә тотырга. Аннары сәхәрнең тагын бер үзенчәлеге бар. Менә ифтар кылганда да бит инде сөннәт булып тора, авыз ачканда иң беренче хөрмә белән авыз ачарга, финник белән. Шулай бит? Башта финник кабабыз. Бисмилла әйтеп инде аннары су ичеп куябыз, аннары дугасын кылабыз. Заһаба зама ва талатул урук ва сабата аҗр иншалла дип сөннәт буенча. Шулай бит? Сөннәт буенча, әгәр дә без уразаны финник белән, шушы хөрмә белән ачабыз икән инде, безнең уразабыз шулай саваплырак була. Ни өчен? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтен үтәгән өчен. Һәм менә шулай сәхәрдә дә яки сәхәр ашар алдыннан яки сәхәрне ашап бетергәч менә хөрмә ашап куйса, бу шулай ук әҗерлерәк була. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сәхәрдә хөрмә куып куярга киңәш бирде. Чөнки Абу Дауд җыентында, Ибн Хиббан, Байхақи хадис җыентыкларында килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ни'мас сухурул муъмин ат-тамр" ди. Мөэмин мусульманның ди иң хәерле сәхәре ди хөрмә, финник ашаган сәхәре ди. Бу сөннәт булып тора инде. Сәхәрдә дә әзрәк менә шушы финникны, хөрмәне куап куйсак, безнең сәхәребез тагын
әҗерлерәк, саваплырак була. Ягъни уразабыз инде әҗерлерәк, саваплырак була дигән сүз. Чөнки бу Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте булып тора. Шуңа да менә шушы сөннәтләрне үтибез икәнбез. Беренчедән бу бәрәкәтле булачак, көч-куәт булачак ураза тотырга. Икенчедән инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен үтәгәнгә без өстәмә әҗер алачакбыз. Һәм инде өченчедән безнең инде ураза тотуда хәерлерәк һәм дәвамлырак булачак. Шуңа күрә бу гамәлләргә җиңел карамыйча шушы сөннәтләрне үтәп инде Аллаһ Тәгалә кабул булган әҗерле, бәрәкәтле, саваплы уразалар тотып Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәтенә ирешергә насыйп әйләсен иде. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.